Аллаһы Тәгалә яклауындагы кеше Кодрәтле Затның ышыгында урын табар. Раббыга әйтер ул: сыйыну урыным, калгам, ныгытмам, өмет баглаган Аллам синдер. Раббы сине аучы тузагыннан да, үләт зәхмәтеннән дә коткарыр. Сине канатлары астына алып каплар. Шунда сыйынып, хәвефсез яшәрсең. Аның тугрылыгы синең өчен калкан, калга дивары булыр. Төнлә ябырылып килгән дәһшәт тә, көн яктысында очкан уклар да, караңгыга төренеп йөри торган үләт зәхмәте дә, көндезен кырган мур да куркыта алмас сине. Янәшәңдә 1000 кеше, уң тарафыңда 10,000 кеше кырылып ятса да, сиңа үлем янамас. Яман бәндәләрдән үч алынуын син читтән торып тамаша кылырсың. Сыйыну урыным Раббыда, ышыклыгың Аллаһы Тәгаләдә булганга, синең башыңа явызлыклар төшмәячәк, чатырыңа афәтләр якынлашмаячак. Чөнки һәр йөргән юлыңда сине сакларга дип үзенең фәрештәләренә ул боерык биргән. Юл ташына абынып егылмассың. Фәрештәләр сине кулларына күтәреп алыр. Син арыслан вә зәһәр йыланнар өстенә басып үтәрсең. Яшь арыслан вә аждаһаларны тапта бизәрсең. Мине сөйгән затны мин коткарырмын. Исемемне күңелдә йөрткәне өчен аның яклаучысы булырмын, дияр Раббы. Ул мине дәшеп чакырыр, һәм мин аңа җавап бирермен. Кайгылы чагында янында булырмын. Коткарып аны данга күмәрмен. Гомерен озын кылып, коткару бүләк итәрмен, дияр. Амин.